Исәнмісі сифирда яңалыклар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тойба койбір темалар турында. Йорт жирсіз қолдылар. Весна 2 бақша ширкетінде бәхетсізлік ұшырағы тіркелген. Шолыда республикада ең зур мәшіт түзіліші дәвам ете. Ішлер нинди этапта бара. Йорт жирсіз қолдылар. Весна 2 бақша ширкетінде бәхетсізлік ұшырағы тіркелген. Бірінші мәгълүматлар бойынша газ баллонының герметик сызлану арқасында шортлау болған. Урында біздің түшіру түркімі де болып қайтты. Бірінші мәгълүматлар бойынша кеше миле хужасы газ баллонын тутырған, ул герметик сызланган. Бәхетсізлік ұшырағы вақытында йортта біркімде болмаған. Күршілер күчле шортлау ишеткәннәр, олар нәрсә булганын шунда ук аңламаган. Это все произошло около 10 часов вечера. Мы легли спать, скажем так уже, и прозвучал мощный хлопок такой. Ну, с чем сравнить, я не знаю, с чем его сравнить-то. Я вышел на улицу, смотрю, домик-то сложенный. Да такого никогда не было. И никому, конечно, не пожелать такой. Жалко. Такой труд, ребята. Весна 2 бақша җәмгыяте газлаштырылган, әмма моңа да карамастан кайберәүләр газ баллоннарын куллануны дәвам итә. Заправляйте газовые баллоны только на специализированных газозаправочных станциях. Не заправляйте на стихийных автомобильных заправках. Храните, пожалуйста, газовые баллоны в специально оборудованных местах, защищенных от воздействия солнечных лучей, от воздействия открытого пламени. Бу вакыйганың барлык сәбәпләрен әле ачыкларга кирәк, шулай ук зыянның суммасын да исәпләргә кирәк булачак. Миллек иминиятләштерелмәгән булган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллыда республикада ең зур мәшіт түзіліші дәвам ите. Іш барышы белән шәһәр мэры Наил Мәгдиев тә танышты. Лилия Гатина да үзгәрешләрне бәяләде. Җәмгыять мәчетендә төзелешләрнең кызган чагын июнь айында бинаны ак мәрмәр белән тышлау башлана. Июнь уртасында беренче блокның витражларын урнаштыру буенча эшләр алып барылачак. Әзерлек эшләре инде тәмамланган. Манараларга килгәндә 7 гөмбәзнең 5-се бу елны әзер булыр дип планлаштырыла. По минаретам мы должны закончить к концу июня, 30 июня и 10 июля уже, поставить полумесяц. И на 1 августа закончить вот эти облицовку 2 средних куполов, которые вот на 2-4 блоком. И тоже с полумесяцем, 1 августа. Тикшерү барышында Наил Мәгдиев төзелеш башка объектлар кебек үк темпта барачагын билгеләп үтте. Шулай ук шәһәр мэры 2019 елда төзелешне тергезү идеясенә аны башкарма комитетының элеккеге җитәкчесе Ренат Абдуллин этәрде дип уртаклашты. Это общенародная стройка. И, безусловно, мы и дальше в этом плане будем привлекать сюда свои личные средства, свою заработную плату, что мы и делаем и сделали, и дальше будем продолжать, и, безусловно, обращаться к нашим добрым партнерам. Надеемся, что Аллах ярдам блян, с Божьей помощью эта стройка и дальше будет также успешно продолжаться. Исегезгә төшерәбез, Җәмгыять мәчетенең попечительләр советы рәисе шәһәр мэры, православие гимназиясенеке башкарма комитет җитәкчесенең 1-нче урынбасары. Шулай ук шәһәрдә синагога төзү өчен урында бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәй өстәле артында шын күңелдән сөйләшеп утырдылар. Шоллы мэры Наил Мәгдиев хәрбиләр белән очрашты. Алар шәһәргә кыска вакытлы ялга кайткан. Бу инде шәһәр башлыгының сугышчылар белән 6-нчы тапкыр очрашуы. Алар белән безнең төшерүдәр төркеме аралашты. Султан кошаматлы хәрби бүләк алды. Сугышчы кыска вакытлы ялда туган шәһәрендә Шоллыда. Аның әйтүенчә медаль алу рәхәт, әмма менә ул үз алдына бөтенләй башка бурыч куя. Приятная эта награда, которая подписана Путиным. Мне самая главная задача стоит весь взвод, свой бат, свой полк вернуть живым и здоровым. И сдать родителям, женам и детям. Әлегә алар әти-әниләре, хатыннары һәм балалары белән вакыт үткәрәләр. Шулай ук хәрбиләр ни өчен кайберәүләренең хәрби комиссариатларга чакырылуларын көтмәгәннәр турында да сөйләделәр. В этой ситуации, я считаю, было бы неприличным и непедагогично, и со всех моральных сторон оставаться вне участия в этой военной операции, когда мои ученики, которых я выпускаю с 2011 года, кадеты, принимают активное участие
боевых действиях. Граница, конечно, на замке. Мы же не просто так там, правильно же. Вот. Ну, когда срочную службу проходил, вот, я принимал присягу, вот, то, что буду служить, наверное, своему отечеству. Вот, и, как говорится, время пришло. Алар иде булганда Шоллы мэры Ноэль Мәгдиев хәрбиләрнең якыннарына өстәмә ярдәм турында хәбәр итте. Балаларны яклау көне алдыннан яңа туган балалары булган һәр гаиләгә киемнәр һәм комбинезоннар тапшырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллы ТВ-дан күңелле бүләк. Телерадиокомпания Шоллы халкын һәм шәһәр кунакларын балаларны яклау көненә багышланган бәйрәмгә чакыра. Яхшы кәеф гарантияләнә. 1 июнь көнне 18 сәгатьтә Җиңү паркында кече сәхнә янында көтәбез. Бәйрәм уңаеннан барлык килүчеләрне дә яхшы кәеф, шәп бүләкләр һәм төрле номерлар көтеп калачак. Төрле зәвык өчен һәм төрле төсләрдәге аяк киемнәре. Яршалыга Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе килде. Анда итекләр, туфлиләр, ботинкалар сатып алырга мөмкин. Күргәзмә 3 июньгә кадәр үзәк рәт сәүдә үзәгендә эшли. Шоулар Белоруссиядан сыйфатлы уңайлы һәм җайлы аяк киемнәре белән янә үзләрен шатландыра алалар. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясенең киң сайлау мөмкинлеге барысы да сатып алучыларны гаҗәпкә калдырачак. Барлык тәкъдим ителгән модельләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киемнәре алырга мөмкин. Данные летние туфли очень комфортные, удобные, подходят на любую полноту ноги. И на такие проблемные ноги выпирающие косточки, деформация пальцев, а также обувь имеет очень красивую перфорацию. У мужчин в основном проблема на высокий подъем. Данная обувь это все предусматривает. То есть с одной стороны идет резинка, с другой стороны лип. Демисезон ботинкалар, ярым итекләр, төрле туфлиләр һәм җиңел сандалиялар бирдә киң төсләр гаммасы тәкъдим ителгән. Монда аяк киемнәре ассортимент бик киң инде. Менә мин бер туфли сөйләдем үземә. Аякка кигәч җиңел булып тора, җиңел шундый удобный булып тора. Бик ошады алам. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе 3 июньгә кадәр үзәк рәт сәүдә үзәгендә булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. На шашлыки, конечно, готовы. Но мы не готовы. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Парируй! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Маринад для шашлыка жарим мясо за 99 рублей. Казань-Экспресс. До конца месяца комплексное обследование уролога за 1500 рублей. Лечение простатита, восстановление потенции, продолжительности полового акта. Альфа-клиник. Телефон 200-222. 200-222. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.